Бу җирне көчле җиһангирлар яулап алган. Явыз Иван һәм Шыңгыз хан. Цивилизациялар туган һәм юкка чыккан. Сугыш һәм тынычлык. Ташлар һәм елгалар. Ут һәм кар. Алардан рух һәм фән. Сугышчы һәм шагыйр. Зирәклек һәм шатлык туган. Канатларыңны җәйп иркен кырларның ирекле җилен сула. Борынгы ташларда калган мәңгелеккә кагылып киләчәккә күз ташла. Татарстан хәзинәләре ачылсын. Биредә үзеңне тап. Татарстан, сез эзләгән хәзинә.